Факел эстафетасының безнең илебездә үткәрелә башлауына быел 30 ел булды. Волонтер спортчылар факел тотып Россия буйлап 5000 чакрым тирәсе юл уза. Әлмәт районы аша үтеп, йөгерешчеләр 16 сентябрь көнне районыбыз территориясенә керде. Сарман районы чигендә факел йөртүчеләрне Рябинушка фольклор ансамбле каршы алды. Очень красиво получилось, очень красиво мы их встретили с частушками, с поздравлениями и желаем им дальнейших успехов в этом проекте. Россиянең төрле шәһәрләреннән килгән йөгерешчеләр һәрберсе 3 километр ара үтеп Мөслимгә килделәр. Яшьлек спорт сәламәтләндерү комплексына йөрүче балалар кунакларны флешмоб белән каршы алды. Беренче дистанцияны Ларис Бариев һәм аның кызы Элина Бариева үтте. Пушкин урамы буйлап эстафета факелы дистәләгән спортчы егет-кызларыбыз кулында булырга өлгерде. Үзәк мәйданга гармония факелын Азия балалары халыкара ярышларында чыгыш ясаган спортчыларыбыз һәм аларның тренеры Илнар Сәетгалиев алып керде. Тыкландырайын, шулай куркытып торган башта шулай күпме кешеләр кырыйндалай торып йөгереп чыгу, факел тотып, йөгереп килгәч, күпме халык белән, кычкырышу белән, шул факел белән килеп җитеп, күпме теләкләр ишетергә. Чараның тантаналы өлешен район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни эшләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова ачты. Мәскәүле Денис Лазарев, Смоленск шәһәреннән килгән факел йөртүче 78 яшьлек Светлана Хисаметдинова чыгышы чарада катнашучы һәркемне сокландырды. Самое главное, что происходит здесь, это удивительная, знаете, игра. Игра, которая, наверное, каждый человечек может, живя на свете, если он хочет быть счастливым, играть. Вот эту игру я играю. И хочу, чтобы, знаете, вот, может быть, этой мечтой зажечь как можно больше душ, особенно молодых людей. Вот эти ориентиры нравственности, духовности. И, может быть, наверное, самое главное, напомнить, что мы пришли в этот мир не просто получать максимум удовольствия, эксплуатировать планету, и в смысле, что кто-то за нас что-то сделает. Бегаю эстафету с 95-го года, впервые пробежал по Северному Кавказу, совсем еще молодым человеком. И тогда ситуация была несколько похожа на то, что мы сейчас видим, шли боевые действия. И я увидел, насколько людям дороги идеалы добра, мира, гармонии, единства. И мы пробегали буквально 200 километров от зоны боевых действий, Нальчик. И на меня произвело большое впечатление, насколько люди откликаются на эти идеи. И с тех пор в моем сердце зажглась эта мечта, и я с этой мечтой с факелом бегаю эстафету. Эстафетаның төп символы булган гармония факелын тотып, һәммә кешегә хыялланырга, истәлеккә фотога төшәргә мөмкинлек тудырылды. Бу чыннан да бу мероприятие, бу эстафета, нык кирәкле эстафета. Бер-беребезне күрәбез, бер-беребезне спортка күп кеше тартыла, шуны күреп. Бер илдә яшәп, күп авыллардан, шәһәрләрдән килгән кешеләрне күрәбез, алар безне күрәләр. В общем, бер-беребезне якынлаштыра торган мероприятие инде бу. Кулында йөрткән һәр кешенең иң изге теләкләрен үзенә алган, бөтен дөнья халыкларын тынычлыкта яшәргә чакыручы әлеге нәни ялкын мөслимлеләр күңелен әле бик озак җылытыр дип ышанасы килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.